Муса Желил премиясы лауреаты, Камал театр оркестрі музыканты Дина Закирова, Тәртип радиосының яқын досты. Ол Шабый Ғалевченке. Уф дейіп те әйтмә деген неше еште де син бола, рәнжетуден соқлана күл, бурычларың шиксіз аңа. Алда көткән киләчәк тә, үз болаңнан күрәчәк тә, уңышларың баскычы да, жәннәт ишеге ачкычы да сиңа гомер биргән ана диләр. Менә бу ки белән пресс-конференциябызны башлап җибәрүебез юкка гына түгел, әни буларак үзебезнең дә кадеребез булсын, әниләребезнең дә кадерләп яшәсәк иде дибез, име? Хәерле көн барыгызга. Бүгенге чарашны нотадан башланып китте. Без бүген Тәртип радиосында яңа тапшыруларга һәм әниләр көне уңайыннан әниләр марафонына багышланган матбугат конференциясына җыелдык. Иң беренче спикерлар белән таныштырып үтәм. Резеля Исмәгыйлова, Тәртип радиосының баш мөхәррире; Ләйлә Ялалова, Тәртип радиосының баш мөхәррире урынбасары; Айваз Садыев, Тәртип радиосының башкарма продюсеры;
Айсул Лерон, Тәртип радиосының пиар бүлігі жетекшісі. Тәртип радиосының яңалықтарына білән таныштыру үшін сөзіні Рәзілә Исмагиловаға бересіз келе. Ассаламу алейкум, хайырлы көннәр. Барыгызга да инде исәнләшмичә генә башладым. Ләкин бөтенегезне дә күрергә бик шат, монда бик зур рәхмәт. Эшегез күп булуга карамастан, бүген җомга көн булуга карамастан, монда килгән өчен безнең яңалыклар бик күп. Без инде тиз-тиз генә барысы белән дә таныштырырга тырышырбыз. Әле чөнки сентябрь аенда гына без очрашкан идек. Инде шул бер ай эчендә бик күп яңалыклар, бик күп алга китеш булган. Бүгенге җыелуыбызның сәбәбе инде безнең әниләр марафоны башланып китә. Безнең бу беренче генә марафон түгел. Журналистларның белмәгәннәренә инде әйтеп китәсем килә. Бу 19-нчы елдан бирле үткәрелеп килә торган марафон әниләр һәм бәбиләр тапшыруына нигезләнеп барлыкка килгән һәм татар телендә аралаша торган, сөйләшә торган, балаларын татар телендә тәрбияли торган гаиләләр катнаша торган марафон бу. Инстаграмда бара, 21 көн дәвамында, 21 темага анда төрле задание дип әйтәм инде хәзер. Ниләр бирелә, биремнәр бирелә, шуларга җавап биреп барырга кирәк инде, язып барырга. Бу теге галочка куяр өчен генә мин монда катнашам, бу көнне үткәрим әле дип кенә яза торган язмалар түгел. Чөнки әниләр марафонының максаты язылмаган кагыйдәләрне тамырдан бүгенгегә кайтару. Шулай ук тәртипнең шигарына туры килә торган инде. Әбиләр әниләргә, әниләр безнең буын киләчәккә тапшыра торган һәр гаиләнең үзенең традицияләре бар. Бала тәрбияләүдә язылмаган кануннары бар. Шуларны барлап гаиләләргә, менә гаилә корган яшь гаиләләргә, яңа гаиләләргә барсына да үрнәк күрсәтү максатыннан оештырыла бу. Тарихы хакында инде безнең Динара Әхмәт тулырак сөйләп китер, ләкин кыскача гына берничә сүз әйтәсем килә. Тәртип радиосы ачылган вакытта безнең бик яхшы менә шундый әниләр һәм бәбиләр дигән тапшыру эшлисе килгән иде. Ләйлә белән без инде нишләп кенә карамадык, чөнки тапшырулар күп, бөтенесенә өлгереп тә булмый. Без Сөембикә журналына да мөрәҗәгать иттек. Аның ул вакыттагы редакторы Ләйсәнне һәм Асия апаны әле чакырдык. Һәм Ялкын журналында ничектер икесен берләштереп үткәннән көткәнгә күпер саласы килде. Балаларга, оныкларга җиткерәсе, яхшы әйберләрне җиткерәсе килде. Фәйрүз апа Мөслимова бит, әйме? Ул килде безгә шагыйрә буларак та һәм Ялкын журналындагы балалар белән дә нишләп кенә карамадык, ләкин без моның бер теге матур йомгаклап тапшыру итеп чыгарлыгын булдыра алмадык, дөресен әйткәндә, әйме? Һәм шул вакытта Алланың рәхмәте дип әйтик инде, безнең ВКонтактега миңа язды бер кыз, Динара Әхмәт. Үзе турында язды, аның бик авыр хәсрәтле борчулы вакыты иде, үзе дә кичкенә бала белән, 1 яшьлек бала белән иде утырган вакыты иде. Безне тыңлавын әйтте инде, әле ул үзенә әйтеп китер. Һәм аның идеяләре белән, аның тәкъдиме белән безнең теләк туры килде дә, әниләр һәм бәбиләр тапшыруы барлыкка килде. Һәм бүгенге көнгә кадәр менә Ләйлә әле әйтеп китер, ничә чыгарылышы чыккан һәм нәрсәләр яктыртыла икән аннан. Һәм әниләр һәм бәбиләр тапшыруына гына сыймый башладык без. Динара тәкъдим итте. Әйдә әле Инстаграмны да кулачлап алыйк, Реза апа, әниләр марафоны үткәрик дип. Менә шулай башланып китте безнең әниләр марафоны. Һәм аның беренчесендә инде 28 гаилә ахыргы көнгә кадәр барып, финалда әтисе, әнисе, бәбие менә бер теге Олимпның залын тутырырлык чара оешкан иде тәмамлаган вакытта. Хәзер Динара үзе яхшырак әйтер, Динарны тыңлыйк әле. Кызганычка каршы авырып китү сәбәпле ул бүген килә алмады, ләкин язмасын җибәрде. Динара Әхмәт, әниләр марафонының идея авторы һәм алып баручысы. Хөрмәтле Тәртип радиосы хезмәткәрләре, журналистлар, барыгызны да сәламлыйм. Рәхмәт бик зур бу матбугат конференциясында катнашуыгыз өчен, оештыруыгыз өчен. Кызганычка каршы инде менә күзгә күз карашып сөйләшү мөмкинлеге булмады. Аның өчен мин сезнең алдыгызда гафу үтенәм. Әниләр марафоны турында сөйли башлаганчы әз генә аның тарихка күз саласы килә. Каян килеп чыкты әлеге марафон, аның нигезе барып тоташа менә безнең Тәртип радиосындагы әниләр һәм бәбиләр тапшыруына. 2015 елда гаиләбездә зур югалту булды һәм мин шул депрессиядан чыгу өчен көн-төн Тәртип радиосын тыңлыйдым. Андагы моңлы җырлар, шундый матур бай эчтәлекле тапшырулар ничектер минем күңел халәтемә туры килеп, ниндидер тынычлану чарасы буларак кабул иттем мин аны. Һәм ул минем беренче улыбыз туган вакытка да туры килде. Мәгълүмат эзенә башладым рус телендә, әлбәттә, әниләргә бала тәрбияләү буенча теге сорауларына җавап табарлык мәгълүмат шактый интернетта. Ләкин без бит инде татар әниләре, татарча эзләнәбез, татарча укыйсы килә. Һәм шундый мәгълүматның бик аз булуын, андый тапшырулар юклыгын да аңлап алгач, мин турыдан-туры шушы
Бүтән күңелемдә булган хисләрне Ризалә апага язып җибәрдем, рәхмәт сүзләрен җиткердем һәм инде Ризалә апага менә шундый әниләр һәм бәбиләр дигән тапшыру эшләп карау теләген белдердем инде. Ничек аны күзаллыйм, ниндирәк форматта булачак ул, бөтенесен дә яздым да һәм без Ризалә апа белән озакка сузмыйча очраштык. Минем анда әле улым кечкенә иде. Темаларны язып, тапшыруның ничек буласын күзаллап, һәм менә шул беренче очрашудан ук без Ризалә апа белән бу тапшыруны эшләп карарга кирәк дигән нәтиҗәгә килдек. Һәм ул бик матур гына, бик шундый кызыклы, тулы эчтәлекле булып, һәм тиз арада тамашачыларның күңелен яулап алырлык булып эфирга чыга башлады. Әниләр һәм бәбиләр дип бик матур итеп без аны музыкаль бизәлеш белән эфирга эшли башладык. Ул инде минем балам белән бергә үсте дип әйтергә кирәк. Хәзер инде менә улыбызга 6 яшь. Безнең әниләр һәм бәбиләр тапшыруның да шундый бик зур, матур тарихы һәм әниләргә тәкъдим итәрлек гаҗәеп эчтәлекле язмалары бар. Шул тапшыру кысаларында тагын да җәйләсе килеп, без менә Ризалә апа белән инде әниләр марафоны дигән марафон үткәрергә уйладык. Андый тәкъдим белән чыккач, Ризалә апа да бу теләкне хуплап алды һәм 2019 елда беренче тапкыр без әниләр марафонын үткәрдек социаль челтәрләрдә. Әйтәм, беренче уздырганда инде бик аз гына кеше катнашыр дип уйлаган идек, ләкин финалга без инде анда 21 көн дәвамында Инстаграмда биреп бардык билгеле бер тема һәм шул темага әниләр, катнашучы әниләр татар телендә пост чыгарга тиешләр иде. Бик матур гына язмалар булды, бөтенесе актив катнаштылар, без шундый матурлап йомгаклау чаралар үткәрдек. Аннан соң инде бу марафонның кирәклеген аңлап, минем үземә дә шәхсән яза башладылар һәм аннан соң инде ул тагын 2 мәртәбә үтте. Ләкин йомгаклау чараларын инде менә беләсез, шушы чикләүләр аркасында без онлайн форматта гына һәм бүләкләр тапшыру белән генә үткәрдек. Менә Аллага тапшырып инде хәзер яңадан быел 2021 елның менә ноябрь аенда әниләр көне уңаеннан әниләр марафоны кире үзенең башлангычына кайтып, Тәртип радиосы белән берлектә үткәреләчәк. Толырак инде әлбәттә бу хакта Тәртип радиосы дагы эшләүчеләр дә сөйләрләр, аңлатырлар. Кыскача гына әйткәндә, мин шиксез шат бу марафонның яңадан әйләнеп кайтуына һәм менә Тәртип радиосы белән бергә әниләр һәм бәбиләр тапшыру белән берлектә узуына мин бик сөенәм. Исән-сау гына үткәреп, матур гына нәтиҗәләр ясарга язсын безгә. Рәхмәт. Бу марафон Инстаграмда гына барачакмы, яисә радио эфирда без аны ишетәчәкбез безме? Бусру, мен адринда хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Әниләр һәм бәбиләр марафоны һәм әниләр һәм бәбиләр тапшыру минем өчен аеруча кадерле. Беренчедән инде тапшырулар мөхәррире буларак, мин инде һәрбер тапшыру өчен җавап бирүче кеше буларак дөньяга китерәбез бит инде, шул сәбәптән әниләр һәм бәбиләр тапшыруында. Икенчедән 2019 елның декабрьдән бирле әлеге тапшыруны мин алып барам һәм аның форматы инде белгечләр, кунаклар белән, психологлар, анда тәрбиячеләр, әтиләр, әниләр, бабайлар бөтенесе катнашалар, әңгәмә формасында алып барыла. Аның инде төп чыгарылышы 16 сәгать 30 минутта җомга көнне һәм кабатлауы шулай ук чыга. Шушындай форматта бара торган тапшыру. Инде сезнең сорауга килгәндә, безнең барлык эфирдан тыш чаралар да, алар барсы да эфирда чагылыш табалар. Шул сәбәптән менә бу марафонда әлбәттә чагылыш табачак. Беренче чиратта инде ул әлбәттә әниләр һәм бәбиләр тапшыруында чагылыш табачак. Анда инде без беренчедән менә бу марафонда катнашучы, үз фикере булган, ниндидер сүз әйтергә мөмкинлеге булган һәм шул ук вакытта теләге булган һәм фикере булган әниләрне, ник әниләр генә әле, бәлки бабайлар, әтиләр, абыйлар да катнашыр, шулай бит, әбиләр дә катнашыр. Аларны студиябызга шушы тапшыруга кунак итеп чакырырга планлаштырабыз, Алла бирсә. Икенчедән инде менә бу темалар буенча. Менә шундый гына кызык кына нәрсәгә топ булырга туры килде. Миңа узган марафоннарда мин үзем дә катнаштым. Һәм шундый темаларны игълан итәләр. Инде язып бетерәсең, бөтен фикереңне әйтеп бетергән кебек буласың, ләкин
Башкаларны кунак куйсаң да шаккатасың. Ул гомумән башка яктан ракурстан ачылган була. Һәм менә шушы төрле яктан ракурстан темаларны яктыртылу буенча да бу марафон файдалы булыр дип уйлыйм. Темаларны иде. Һәм тагын өченчесе шуны күзәтергә туры килә. Менә бу марафондагы комментарийларны укып кына барсаң да, анда әниләребез өр-яңа темалар тәкъдим итәләр. Гел уйламаган җирдән сөйләшеп китәләр дә, "Ох, менә моны да яктыртырга кирәк эфирда" дип уйлап куясың. Бик күп лайфхаклар белән бүлешәләр. Менә шушы яктан инде булар барсы да эфирда чагылыш табачак. Һәм тагын шунысын да әйтәсе килә. Безнең инде тәртип эфирында бара шулай ук сабыйга дигән тапшыру балаларга багышланган, әхлак тәрбия темасын үз эченә алган рухият тапшырулары һәм башкалар. Әлбәттә, менә бу марафонда кузгатылган актуаль темалар һәрбер тапшыруда чагылыш табачак дип ышанам һәм әниләребез актив катнашыр дип уйлыйм һәм бу марафон безнең темаларыбызны, эфирыбызны тагын да байытыр дип уйлыйм. Хәерле көннәрендә өстәп китим инде. Әлеге марафонның үз аккаунты булдырылды Инстаграмда һәм бөтен постлар да, барысы да, бөтен яңалыклар да шунда куелып барачак. Безнең тәртипнең рәсми группаларында, сайтында бу төркемгә сылтама да куелып барачак, репостлар ясалачак. Үрнәк булырдай постларны без шулай ук үзебезнең Инстаграм аккаунтта репост ясап таныштырачакбыз подписчикларыбызны да алар белән. Чөнки анда кызыклы шәхесләр байтак булыр дип уйлыйбыз без, әниләр дә. Темаларда бик үзенчәлекле, менә кайбер темаларны яңгыратып китәргә кирәктер дип саныйм мин. Анда әни белән бала мөнәсәбәтләренә түгел, әби, бабай тәрбиясе, шулай ук әти белән бала мөнәсәбәтләре, балалар бакчасында туган төрле проблемалар турында да сүз күтәреләчәк. Ягъни инде бу шул мәгънәсендә тәҗрибә уртаклашу мәйданына әвереләчәк һәм алай гына да түгел, монда инде безнең әниләр милләтебезнең асыл кызларын, улларын үстерүнең серләренә төшенәчәк. Гафу итегез, монда Тәртип радиосының асанлы иратлар өлеше кызыксына, практикующий әтиләр кызыксына, әтиләр марафонында булыр микән алга таба дип рәхмәт. Сорау булгач җавап була инде, булыр. Алла берсә. Хөрмәтле коллегалар, Тәртип радиосының башка тапшыруларына керешкәнче, менә бу әниләр марафоны буенча сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Җавап бирәләр. Бармы сорауларыгыз марафон буенча? Юкмы? Сораулар булмаса, алайсам пресс-конференцияны дәвам итик. Без хәзер сезнең яңа тапшыруларга керешик. Нинди яңалыклар булачак? Яңадан моннан тыш. Безнең инде яңалыклар әйткәнемчә сентябрьдә гына безнең пресс-конференция булды. Анда без төп яңалыклар чыга башлавын һәм тәртипле иртә тапшыру чыга башлавын хәбәр иткән идек. Анда Илфат абый Файзрахманов та булды, хәтерләгән булсагыз. Ләкин әйткәнемчә бер ай эчендә бездә бик күп үзгәрешләр булды. Тәртипле иртәнең дә командасы безнең көчләнде, тагын бер парыбыз барлыкка килде һәм әле иң мөһиме минем өчен теге күптән хыялланган хыял дип әйтим инде, тәртипле иртәне без теге чыгабыз да эфирга утырып сөйлибез, аның редакторы барлыкка килде. Ул безнең талантлы, тырыш кызыбыз Алсу Газетдинова. Менә монда шыпырт кына утыра ул, ләкин аның эшләгән хезмәте бәяләп бетергесез. Без эфирга чыгып укыган мәгълүматның бөтенесен ул теге диссертация якларлык ссылкаларында куеп әле шул кадәр итеп әзерли. Бик зур рәхмәт аңа һәм иртәнге программаның бизәлешен тәэмин итүче безнең Алмаз Сайфетдинов, безнең тавыш режиссерыбыз һәм музыка ягыннан шулай ук Ләйлә Шаһиева. Гомумән бу бер команданың эше булып чыга. Чыкканда ике генә кеше сөйләп утыра кебек име, кунак бар да ике кеше кебек, нәтиҗәдә ул программа мөхәрриренең дә, пиар җитәкчесенең дә, продюсерның да, барыбызның да уртак хезмәт җимеше дип әйтәсем килә. Шуңа күрә һәм иртәнге яңалыктан башлыйк инде без. Күз салып алыйк әле видеога, безнең видео бар, әйме? Аннан соң мин ярып китәрмен шуңа. Көннәрегез еңле, тормышларыгыз матур булсын дигән теләктә эфирга чыгабыз. Хәерле иртә, тәртипле иртә һәм аның алып барышлары Фәгыйль Бөйлин Һәм Илфат Хафизов. Уңышлы эшләр сезгә. Көндезгә 5 тулап 15 минут китә. Хәерле кич, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Тәртип радиосы эфирендә яңа тапшыру, хокук һәм хаклык. Ул һәр сишәмбе шушы вакытта программада чыга. Сезнең мин тапшыруга правил барышысы Юрий Степанов Ниязов.
15 октябрдан 14 ноябрьгә кадәр Рәсәй күләм җан исәп алу программасы бара. Рәсәйнең һәр яшәүче гражданы нинди милләт вәкиле икәнлеген күрсәтеп, шушы җан исәптә катнашырга тиеш. Мин катнаштым дип әйтә алам, ләкин ничек дип катнаштым? Без күп функцияле үзәккә баргандык, шунда шартлыкка карады, билмәкән барып катнашып килдек. Һәм ул анда үзем яздырган, һәм бу безнең гаиләбез. Тәртип тотарның күңел кызгысы. Бу видеода инде безнең иртәдә кичтә кирде, кичкә без әле аерым тукталабыз, ләкин иртәнге эфирга килгәндә Аллага шөкер дип әйтим әле, чөнки ай ярым көн сайын иртә белән торып 2 сәгать хайранга туры килә торган эш икән. Ул бик яратсаң да вакытны күп ала торган нәрсә. Мин инде үземә һәм Илфат абыйга алмаш пар барлыкка килүгә бик сөендем. Һәм ул безнең очраклы кешеләр түгел дип әйтәсем килә. Чөнки Айгөл инде безнең электән таныш, безне тәртип йортсыз, җирсез чакта да үзенең мәйдан каналына чакырып, үзенә шул кадәр җаваплылык һәм риск дип әйтегендәйме алып тапшырулар эшләгән кеше ул. Гел безнең белән бер дулкында булган кеше дип әйтәсем килә. Бүгенге көндә без телеканалының баш мөхәррире, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Айгөл Нәбиуллина иртәнге алып баручыларыбызның берсе име. Һәм шулай ук утны суны бергә кичкән, һәм мәйдан аркылы һәм Болгар радиосы вакытында да, чорында да бергә эшләгән бүгенге көндә Тинчурин театры артисты Илфак Хафизов. Менә biz аларны бик яратып, табигатьләре, эчке дөньялары һәм фикер сөреше ягыннан да тәртипкә туры килә торган кешеләр дип үзебезгә кабул иттек. Аларның үзләреннән сорыйк әле, алар үзләре ничегрәк килеп кирде икән тәртипкә, аларга ничегрәк икән тәртипле иртә. Ничегрәк килеп кирдек дигәннән, әйдә мондарак басыйк. Әлбәттә, тәртипнең баш мөхәррире Ризалә Исмәгыйлова тәкъдим иткәч, тәртипле иртә тапшыруын алып барырга мин чын күңелемнән сөендем, чөнки ул минем күңел түрендә ниндидер бер хыял булып саклана иде электән. Күптәннән инде Дулкын радиосында без Ризалә белән бергә эшләп алганда, анда туры эфирда эшләргә бик аз гына туры килде. Кызганыч, ул чакта Дулкын радиосы ябылды. Ни өчендер телевидениедә эшләү хыялы да булмады миндә эфирга чыгуда. Шул менә радиода туры эфирда эшләр идем дигән хыял ул минем күңелемнең ерак түрендә шушыгынча сакланды. Менә Аллага шөкер, Ходай Тәгаләнең амин дигән мизгеленә туры килеп, тәртип радиосында тәртипле иртә дигән искиткеч матур тәрбияви тапшыруда эшли башладым. Әлбәттә, һәр кешегә хас кичереш иң беренче ул инде дулкынлану күңелдә булды һәм икенчесе ул җаваплылык. Шундый тәрбияви һәм инде иҗтимагый да, ул дини яктан да, милли яктан да безнең татар халкы өчен үрнәк булып торган радиода алып баручы булып эшләү ул минем өчен бик зур җаваплылык булды. Булып тора. Ягымлы да, җылы да, матур да һәм инде дөрес итеп сөйләшергә дә тырышам. Әлбәттә, беренче эшлегенә башлаган көннәрдә аның хаталары да булмый түгел. Без инде һәммәбез дә камиллек антылабыз. Бик озак сөйләдем ахырсы. Рәхмәт Ризалә Исмәгыйловага, шушы радионың баш мөхәрриренә. Тәртип радиосының нинди генә көннәре булмады. Йортсыз, җирсез вакытлары булганда да, уларның һәр чак калканы булып турды һәм тора, уларны саклап, яклап, бүгенге дәрәҗәгә җиткерде һәм мин шушы тәртип коллективына керүем белән шиксез бәхетлемен. Рәхмәт. Беләсезме, сокланып йөргән әйбергә читтән карау рәхәт икән ул. Тәртип радиосы барлыкка килгәчтен дә мин аны тыңлый идем, ул күңелгә якын. Анда инде үземнең укытучының тавышында ишеткәч, андагы булган тапшыруларны да, андагы булган үзгәрешләрне дә ул читтән барып күзәтеп бардым инде мин. Шуңа күрә Каранчык рәхәт, ничек матур итеп алып баралар, менә бит мин дип, ул минем әниләремә, әбиләремә алып кайта торган иде күңелдән. Һәм менә шушы сокланып йөргән әйбергә көннәрдән бер көнне Ризалә ханым шалтыратты да, Илфак иртәнге тапшыруга алып барышы кирәк, киләсеңме ди. Мин башта киләм дидем, аннан соң тукта әле. Мин үзем тәртиплемисең? Мин аны эшләрлек дәрәҗәдә гыйлемем бармысың дигән борчу басты. Ләкин теге алдан әйтеп ташладым да инде әйткән сүзне. Әйтте бит, тәртипле булсаң ахырына кадәр җиткергә кирәк диде. Шуңа күрә мин курка гына ризалаштым, ләкин күңелем шат иде. Чөнки кешеләре якын, бөтенесен дә беләм, күрәм, бөтенесен дә дип әйтүем инде ул күренеп торганнан, күренеп тормаганнарны әле күрмәгәнмен дә икән. Асыл мин сезнең белән танышуыма шат.
барысы белән дә эшләүе рәхәт һәм инде әлбәттә бар инде ул кытыршылыклар тора бара әкренләп кенә җайлашып китәрбез дип уйлыйм инде мин. Пардорымда бик яхшы, моның шикелле бергә эшләгәнем юк иде. Кушылып киттек, сурына ул шилтерәп сөйләп барса, аңа кушылып мин инде анда нәрсәдер әйтергә тырышам, ләкин пакага әлегә нәрсәдер генә. Бераз аннан соң шомарып китәрбез дип уйлыйм инде. Чөнки әле кайбер көннәрдә Ризаль апа белән дә эшли дә Илфат. Ризаль апа әзрәк басыбрак китә. Айгөл белән икегез генә чынлап тандем булып калган очракта Илфат абый отпускадан чыкканнан соң бар да тәртип була инде Илфат. Җайларбыз. Алла бирсә. Мөмкин булса мин дә бер ике генә җөмлә әйтим. Тәртип радиосын кызганыч күп вакытта Олылар радиосы, Ретро радиосы дип әйтергә яраталар. Без инде һәрвакыт үзебезнең чыгышларда юк, Тәртип радиосы ул милли җанлы һәрбер буын вәкиле өчен сөйләүче радио дип әйтәбез. Һәм бу чыннан да шулай. Сез аны үзегез дә яхшы беләсез. Шуңа күрә теге стереотиплардан арыныгыз. Һәм менә иртәнге эфир алып баручыларда һәм калган алып баручыларда чыннан да үзләренең персоналарында һәм нәкъ буын вәкиллегендә дә моны раслыйлар. Менә иртәнге тапшыруда да безнең ике төрле буын вәкилләре алып бара. Әле бу тулы комплект дигән сүз түгел, бәлки әле алга таба тагын ниндидер үзгәрешләр булыр. Бу безнең алдан шундый максат иде. Әле безнең ниндидер үзгәрешләр, экспериментлар һичшиксез булачак. Шуңа күрә игътибар белән һәр иртән кушылыгыз безнең радиостанциягә. Тыңлап барыгыз. Һәм Илфат әйтеп китәсе килә инде, менә минем укытучымның тәэсире диде. Бездә бара торган бик күп санлы тапшыруларның авторы Гөлфия апа Мөхәммәд Гәрәева, Илфатның укытучысы. Мөслимнәр басты Тәртип радиосын. Шуңа күрә бу теге шун күңелдән горурланып әйтү. Бик зур рәхмәт, исән сау эшләргә язсын. Тәртип радиосы мин үзем дә бик яратып тыңлыйм. Шуңа күрә сезнең кичке тапшыруларда үзгәрешләр бар дип беләм. Менә алар турында да сөйләп китсәгез. Әгәр дә яңа парга безнең сорау булмаса, ахырдан бирәсезме? Сорау бармы? Әйтә, без җиреп чыгыйк, аннарысын сорауларыгызны онытмагыз, теркәп барыгыз, ямен. Безнең беләсезме, менә иртәнгегә без теге 4 куллап тотындык бит инде, анда командада тупланды, менә эштә бара бөтенесе, һәм кичке якта да нәрсәдер кирәк икән, инде безнең ул планга кергән иде. Менә бөтенебез бергә утырып төзегән планнарда кичке эфирда да бер линейка булырга тиеш дигән әйбер. Һәм безнең беләсезме нәрсә, менә мин алдагы тапшыруга кирип киткәнче әйтим әле. Без аны булдырдык. Ләйлә аның хакында бәйнә сөйләр. Ләкин менә хукук һәм хаклык тапшыруы бездә, име? Кешенең чыннан да кичке тапшыруларга әйләнеп кайтыйм әле. Кичке тапшыруларны тыңлау ихтыяҗы да бар икәнен кешенең. Һәм җиткерәсе мәгълүматны без теге йомшак, җылы, хәерле иртәдә генә җиткереп бетерә алмаганны да аңладык без, име? Иртәдән бит инде проблема да күтәрәсе килми. Гәрчә без аңа әзәзләп кенә кагылырга тырышсак та, менә бу халык саны алу буенча да туган телебез хакында да бар-бер авырткан җирне иртә белән дә әйтеп җибәрәсе килә, инде аны йомшак кына әйтеп булса да, ләкин ачып теге кара-каршы утырып, өстәлгә салып сөйләшә торганны иртә белән эшләп булмый. Шуңа күрә бу халыкның сорауы да булды. Радио тыңлаучылар да менә булайрак итеп актуаль темаларны күтәрсәк, тегеләй эшләсәк, булай эшләсәк дигән, һәм ул безнең дә планда бар иде. Һәм шушы кичке линейка барлыкка килде. Һәм иң беренче тапшыруы кичке линейканың ул хукук һәм хаклык тапшыруы. Тәртип радиосы яңадан ачылганнан соң, менә бу кире кайтканнан соң, Интат медиа бинасында эшли башлаганнан соң, миңа бер туктаусыз юристлар ассоциациясеннән шалтырата башладылар. Әйдәгез әле, монда яшерен батырын түгел инде, Болгар радиосында бар иде шундый тапшыру, Гөлназ Минязова алып бара иде аны, нокта дип аталадыр, ул тапшыру хәзер бетте, әйдәгез сездә шундый тапшыру эшлик әле дип, име? Мин башта аптырап калдым. Мин әйтәм, ничек алай була инде? Ул бит теге бүтән радиода булган әйберне монда эшләү ул бик яхшы тапшыру икәнен беләм. Аннан кеше бик каты күп ярдәм алганын беләм. Име ул социаль проект, ул гомумән бик зур эш. Һәм мин икеләнеп йөрдем. Әйтәм, ни эшләргә? Башка да килми Гөлназның үзенә шалтыратырга дип, име? Мин бит инде радиодан киткәч кеше кире килер дип тә уйламыйм да, име? Шуннан киңәшләшә башладым. Әйтәм, ни эшләргә? Кемне чакырырга, нәрсә әйтергә? Исемен үзгәртеп кенә кеше тапшыруын алып эшләп булмый, ул дөрес булмый дип инде. Шуннан минем бөтен икеләнүләремә Алсу Исмәгыйлова рәхмәт яуыры нокта куйды. Мин аңа тәкъдим иттем бу әйберне. Алсу, әйтәм, синең законны белүең бар, сүзең бар, телең бар. Әйдәлем, әйтәм, шушындый тапшыру эшлик әле бездә. Юристлар ассоциациясе бик каты сорыйм, әйтәм, көн саен шалтырата башладылар. Җавап бирегез инде, безнең белгечләр көтә, алар ияләнгән иде, силәргә халыкка мәгълүмат җиткерергә кирәк дип. Алсу мине урыныма утыртып куйды. Ризалә, мин кеше баласына тимим, үзен чакыр Гөлназның диде. Беләсеңме? Менә шуннан мин бөтен шик-шөбһәләремне читкә куйдым да Гөлназга шалтыраттым. Алла рәхмәте белән Гөлназ
келем малай дейді. Миңа шул сүз жете калды инде. Менә хәзер Гөлназның үзенә сүзне бирик әле. Бу тапшыруны алып бара-бара үзе юридик белем алган, 20 ел радио тәҗрибәсе белән тәртипкә килеп керде безнең Гөлназ Минязова. Исәнмесез, хәерле көннәр, мөхтәрәм җәмәгать, коллегалар, дуслар, барыгызны да дип әйтергә мөмкин бик яхшы беләм. Бик тә шатмын шушы проект белән Тәртип радиосына килеп керүемә. Чыннан да ерак 2014 елда мин декрет ялыннан чыккан вакытта үземә ниндидер бер, мин әйтәм, радио белән генә шикләнеп булмас, тагы бер һөнәр үзләштерим әле, нәрсә миңа кызык, миңа нәрсә өчен минем йөрәгем яна дигән сорау белән эшкә чыктым мин. Һәм шул вакытта мин чыннан да менә кешеләргә ярдәм итәсем килә. Нәрсә генә эшләсәм дә, кайда гына эшләсәм дә, сүзем белән, эшем белән шушы минем йөрәгемне һәрвакыт яндырып тора. Һәм шул вакытта тукта мин әйтәм, шушы һөнәрне өйрәнү кумачау итмәс. Бүген көндә гомумән юридик яктан кануннарны белү, үзеңне якларга өйрәнү һәр кеше өчен дә кумачауламас дип уйлыйм. Һәм миндә шундый бер сыйфат бар, дөрестлек өчен көрәшү дигән, кешеләргә ярдәм итү дигән, законнарны белү дигән, һәм үземә дә, туганнарыма да ул вакытта бик күп булыштым. Һәм шул вакытта үзем юристлар ассоциациясенә чыгып, шундый ассоциация бар икәнен белеп, аның ул вакыттагы җитәкчесе Илнар Гырфанов белән утырып сөйләшеп, менә шундый проект эшләү теләгем бар, әле исеме дә, җисеме дә юк, ничек буласын да белмим. Шулай итеп мин аны Болгар радиосына тәкъдим иткән идем. Һәм радио вакытта күтәреп алып, әлеге проектны эшләп җибәрдек. Иң рейтинглы тапшыруларның берсе булды. Ул 6 ел дәвамында турыдан-туры эфирда 45-50 минут дәвамында 17шәр кешегә турыдан-туры эфирда ярдәм итеп әлеге тапшыруны эшләдек. Һәм чыннан да халыкны юридик яктан кануннарны карый белергә, кануннарга игътибар итәргә, үзеңнең хукукларыңны өйрәнергә өйрәтә башладык. Һәм кызганыч, мин үз юлым белән барам, радио үз юлы белән бара. Безнең тапшырулар радиода 2020 елда кыскарды, тапшыруларның вакыты кыскарды һәм минем тапшыру сәхифә буларак кына калды һәм кызганычка каршы ул вакытта үз асылын югалтты дип әйтер идем. Гәрчә бу инде соңгы фикер булмаса да әле, әлбәттә, аның телевизион вариантын эшләү уе да бар иде. Әмма ул вакытта минем үземнең дә инде 23 ел радиода эшләдем. Гөлназ, үзеңне башка җирдә сынап карау вакыты килеп җитте дигән уйлар да килде. Һәм шулай итеп мин эшмәкәрлеккә кереп киттем, радиодан киттем. Тапшыру менә шулай югалып калды. Әмма әлеге тапшыру югалып калды дисәм дә, күңелемдә бар иде. Мин әйтәм, нинди яхшы проект иде. Нинди ничек итеп ярдәм итә иде кешеләргә. Никадәр хатлар килде. Ул хатларның берсен дә мин ташламадым. Алар миндә саклана. Никадәр рәхмәт сүзләре, йылы-йылы әйтүләр турыдан-туры эфирда. Радиодан киткән вакытта нукта нишли инде хәзер дип сораучылар бик күп булды. Һәм шул вакытта менә күңелемдә чыннан да менә әйтәләр бит әле, без тормышны үзебез корабыз. Үзебез тартып китерәбез буласы вакыйгаларны диләр. Һәм шул вакытта мин уйлап куйган идем. Мен әйтәм, китәм, әмма менә шушы проект дәвамлы булса әйбәт булыр иде дип уйлап куйдым, беләсезме? Һәм 2 айма, 3 айма узды, миңа менә Ризалә шалтыратып, Ризалә белән без таныш, Тәртип радиосы, Болгар радиосы эфиры вакытында чыкканда без аралаша сөйләшә идек. Бит шул вакыттан һәм инде ул шалтыратып, Гөлназ, мин шул теләгем искә төште. Яз көне уйлаган шул уем искә төште дә, нишләп әле эшләп карамаска, чыннан да. Әгәр дә син укытучы икән, мәктәпне алыштырасың икән, синең максатың мәктәп өчен хезмәт итү түгел, син укучыларга белем бирәсең. Һәм Гөлназ, син алып баручы икәнсең, радио алып баручысы. Әле шуның өстенә синең һөнәрең дә бар икән, һәм сөйләү осталыгың да бар икән. Нигә әле кешегә ярдәм итмәскә? Радиоларны алыштыру ул әле тыңлаучыны алыштыру дигән сүз түгел. Тыңлаучы өчен хезмәт итәбез. Кайда гына булсак та без файда китерәбез. Бигрәк тә журналистлар, алып баручылар шулай бит. Мин шулай дип уйладым да ризалыгымны бирдем. Һәм бер генә дә үкенкәнем юк әле, бик рәхәтләнеп, радионы сагынганымны аңлап, микрофонга сөйләүнең тәмен белеп, тәмләп эшләп киттем. Һәм бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Тыңлаучылардан инде рәхмәт сүзләре ишетәм. Инде Инстаграмда яза башладылар. Болгар радиосыннан Тәртип радиосына күчтек, синең артыңнан дип әйтүчеләр дә бар. Мин әйтәм, Болгар радиосына да мин әлбәттә бик рәхмәтлемен. Ничә еллар дәвамында эшләгән ул минем яраткан эш урыным, һәм Тәртип радиосында да эш дәвамлы булса иде дим. Менә шул. Сезнең кайсы көнне һәм кайсы вакытта чыгасы билгеле.
Тапшыру турыдан-туры эфирда бара. 30 минут, 35 минутта эшлибез. Юристлар ассоциациясы белән берлектә. Монда төрле белгечләр бар, монда юристлар да бар, адвокатлар да катнаша, төрле ведомство вәкилләре, социаль яклау бүлегеннән, пенсия фондыннан, шулай ук техник инвентаризация бюросыннан да кешеләрне чакырабыз. Киләчәктә әле шулай ук Казан белән генә шикләнмичә төрле районнарга чыгып, без моны ассоциация юристов белән бергә эшлибез. Төрле районнардан да белгечлекләрне чакырырга, шул исәптән социаль ипотека программасы турында да сөйләүләрне кирәк дип саныйбыз. Кыскасы, кайсы гына якны карасак та, менә шушы проблемалы якларны, безнең кысылган ниндидер закон ягыннан, канун ягыннан белми калган әйберләребезне шушы тапшыруда яктыртырга, күрсәтергә, иң мөһиме турыдан-туры эфирга ярдәм итәргә дип эшлибез әлеге проектны. Ул сишәмбе 17-дә 15-тә эфирга чыга, дүшәмбе көнне 14 сәгать 30 минутта кабатлап эфирга тәкъдим ителә. Һәм менә ул кабатлауыннан соң мин аның белдем инде бу тапшыруның күпме кирәк икәнен. Чөнки ул көнне Гөлназ үзе юк, тапшыруны эфирга кабатлап куйганнар. Башта мин аңламыйм да, теге сорамаган идем дә, әле кабатлавы була димме. Яудыра башладылар, сорау туры эфирда бара дип тапшыруны. Шул кадәр кешедә сорау күп икән, җавап көткән әйбер. Бу халык өчен бик кирәк икәнен мин моның тагын бер тапкыр аңладым. Рәхмәт Гөлназга. Бергә эшләргә язсын матур итеп. Рәхмәт үзегезгә, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Атнаның калган көннәрендә тагын нинди кичке тапшырулар көтелә? Бу сорауга да җавап бирәм. Менә Гөлназдан башладык. Безнең инде сишәмбе көнне кичке сәгать 17 сәгать 15 минутта кич белән шушы эфир турыдан-туры була име. Инде гомумән кичке эфирны без инде Ризалә әйтте, мин инде кабатлап әйтәсем генә килми. Шулай да бер генә җөмлә белән без инде кичке эфирны менә актуаль темаларга тыңлаучылар белән аралаша торган иттереп, җанлы булырда иттереп, һәм шул ук вакытта һәркемгә файдалы булырда итеп килергә тырыштык, тырышабыз, әле эш бара бу юнәлештә. Һәм инде менә шушы безнең хезмәтнең беренче нәтиҗәләре инде эфирда күренә башлады. Безнең инде максат менә бу кичке эфир дигәнебез кичке сәгать 5-тән соң 1 сәгать дәвамында төрле менә бу тематикаларга, төрле тапшыруларны 1 сәгать дәвамында туры эфирга бирү. Менә без сишәмбе эфирын әйттек, хукук һәм хаклык тапшыру Гөлназ Минязованың. Шәршәмбе кич белән безнең кичке сәгать 5-тә эфирга чыга чакырылган кунак, ул безнең инде яңа тапшыру түгел, ләкин без аны менә бу туры эфир форматында дәвам итәбез. Монда инде безнең күренекле шәхесләребез белән җылы әңгәмәләр, аларның тамырларын барлаудан башлап бүгенге тормышларын сөйләүгә кадәр менә шушындый киң һәм шул вакытта тирән эчтәлекле тапшыру буларак бәялиләр аны тыңлаучыларыбыз. Үзебез дә яратабыз, тыңлаучыларыбыз да бу тапшыруны. Димәк, ул шәршәмбе кичке сәгать 5-тә чыга. Пәнҗешәмбе кич белән без планлаштырабыз шулай ук зур проект. Хәзергә без аның исемен Татар дөньясы дип торабыз. Бәлки әле исеме үзгәрер дә. Без инде монда менә бу Татар дөньясына гомумән республикабыз эчендә, шул ук вакытта республикабыздан читтә яшәүче, чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез турында киңрәк сөйләү. Гомумән булган татар милләтенә хас, шул ук вакытта безнең дөньяда барган вакыйгалар һәм кирәкле менә бу актуаль темалар хакында шундый зур проект планлаштырабыз. Алла бирсә, бу инде сөйләшү дәрәҗәсендә менә авторлар белән шул ук вакытта алып баручылар һәм шул ук вакытта инде менә бу тапшыруның экспертлары белән дә сөйләшү дәрәҗәсендә әлеге проект һәм шулай ук җомга көнне булачак безнең тапшыруыбызда сөйләшү дәрәҗәсендә хәзер инде ул әзерләнеп бетеп килә. Анда инде без әдәп, әхлак, тәрбият темасына кагылышлы тапшыру булыр дип планлаштырабыз. Әлегә аның исеме хакында да мин әйтмим. Һәм бу инде безнең гаиләләребезгә, яшь гаиләләргә бигрәк тә бала тәрбияләү мәсьәләләрендә, гаиләне саклау мәсьәләләрендә бер киңәшче, бер ярдәмче тапшыру булыр дип ниятлибез. Монда инде безнең мөхтәрәм хәзрәтләребез дә катнашыр. Бу инде күбрәк дини эштәлектәге тапшыру булыр дип планлаштыра. Менә бу пәнҗешәмбе һәм җомга тапшырулары турында инде без тагын соңрак киңрәк тукталып сөйләшербез, чөнки әле сөйләшүләр бара. Менә шушындый безнең әлегә планнар. Һәм безнең дүшәмбегә Иң мөһимен әйтми калганмын. Мин чөнки ни өчен сишәмбедән башладым, безнең инде Гөлназ сөйләп туктагач, мин сишәмбедән башладым, дүшәмбедә мин инде десертка калдырдым. Чөнки дүшәмбе көнне безнең инде 3нче тапшыру чыгачак бит әйме, Алла бирсә дүшәмбе көнне 3нче тапшыру туры эфирда чыга. Хәерле кич Татарстан дип исемләнгән тапшыру. Бу тапшыруның авторы һәм алып баручылары безнең яшьләребез Айсу Лерон һәм Айваз Садыров. Без инде аларны яратып балалар дип
дейбез, әйме. Безнең балалар дейбез, бик креатив, бик оңган булган яшьләребез. Сезнең аларны таныштырып туру кирәкми. Ләкин менә бу тапшыруның эштәлеге хакында гына бер җөмлә белән генә әйтәм. Бу инде шулай ук актуаль темаларга сөйләшүләр, монда инде тыңлаган кешеләр беләләр. Шалтыратучыларда күп бу тапшыруга һәм шул вакытта экспертлардан да фикерләр төрле темаларга. Мәсәлән, аның беренчесе булды җан исәп мәсьәләсенә кагылышлы халык санын алуга, икенчесе булды блогерлык темасын яктыртты, өченчесе тагын шулай темалап китәчәк. Бик кызыклы, бик эчтәлекле тапшыру. Сөйләп бетермим әле барсында, үзләренә сүз бирик. Егетләрнең, кызларның. Безнең тапшыруыбыз хәерле кич Татарстан. Ул һәр дүшәмбе димәк, инде яңалыклар чыгарылышыннан соң чыга, 1 сәгать дәвамында туры эфирда чыгабыз без Айваз белән. Безнең өчен инде бергә эшләү яңалык түгел. Без бик күп еллар бергә эшләдек дисәң дә буладыр инде. Балалар дип безне тәкъдим итсәләр дә, без инде Үзебездә инде хәйпәнләр. Бергә шуңа күрә чынында бергә эшләү тәҗрибәсе дә бар. Тыңлаучыларга нәрсә кирәк дигән сорауга җавап та бар безнең берникадәр күңелебездә. Аңлау дип әйтик инде. Һәм инде bir yıl элек килдек тәртипкә бит инде. Радиолык барышлар бер караганда 1 ел буе без эфирга чыкмадык. Безнең бит әле башка функцияләребез дә бар радиода. Беренче чиратта шул вазифаларыбызга тотынып җиңсезләнеп эшләдек. Һәм инде 1 ел узгач радио белән инде тирәнтен танышып, аның бөтен тарихын да, эчтәлеген дә, бөтен командасын да белеп бетергәч, тыңлаучыларын да инде шын күңелдән без туябыз. Һәм инде шуннан соң гына biz инде тәкъдим иттек үзебезнең тапшыруыбызны. Хәерле кич Татарстан. Айваз, әйдә син дә кушылып кит инде. Бу инде безнең татар дөньясында, яисә бөтен дөнья күләм Татарстан, Казан, иң мөһиме монда көн кадагына суккан проблемаларны, бәхәсле мәсьәләләрне күтәреп, тыңлаучылар белән бергә фикерләшү, экспертлар шулар безгә кушыла тапшыру дәвамында туры эфирда үз фикерләрен белдерәләр. Чөнки без һәр темада белеп бетерә алмыйбыз. Шуңа күрә әлбәттә инде белгечләрнең төпле киңәшләре, фикерләре безгә бик кирәк. Алар сөйләгәннән соң безнең тапшыру әле кайвакыт башка юнәлештә ала. Чөнки без туктале, шуннан да шундый моменты да бар бит әле аның дип уйлап, инде тагын башка яктан да ачабыз ул проблеманы. Яратам инде мен хатын кызны, Айваз әле син кушылып дигәч тә тагын бер 5 минут сөйләргә мөмкин бит әле, әйме? Беренчедән хәерле көннәр, кадерле коллегалар. Менә күреп торам, елмаеп, безнең Эльвирабыз тарафында, әйме? Аның исемен телгә алу урынлы дип саныйм, чөнки төгәл 1 ел элек ул миңа тәртипкә килгәч шундый сорау биргән иде. Эфирда синең тавышыңны ишетербезме дигән. Ул вакытта мин әлеге җавапны белә идем, Эльвира дөресен әйткәндә, шуңа күрә әмма ләкин теге барлык серләрне ачмасы өчен Эльвирага мин була җавап бирдем. Менә әле безнең чыннан да зур эшебез бар оештыру мәсьәләсендә. Аннан соң бәлки берәр елдан бу теманы күтәрербез дидем. Хәтерсезме, Эльвира? Һәм менә чыннан да 1 ел узды. Дөресен әйткәндә, Айсул белән дә без сырны ачабыз. Килгән көннән бирле безнең бу идея инде бар иде. Без аны ачык та сөйләшкән булды, ачык сөйләшмәгәндә дә без инде менә аңлый идек. Һәм чыннан да менә үзебезнең төп вазифаларны әзрәк аралап, тәртипкә кертеп җибәргәннән соң инде без тәкъдим иттек безнең Ризал апага җавабында булай дип инде безләрнең әйбе. Шуңа күрә нәрсә әйтәсе килә. Айсылу белән безнең эшләү гомумән дуэт буларак, радио тапшыру баралар буларак сезгә билгеле, әйме? Татар радиосында 5 ел дәвамында хәерле Иртә Австралия аталышы тапшыру бар иде безнең. Һәм әлбәттә инде бу очракта менә исемендә дә һәм программаның эштәлегендә дә берникадәр безнең эчке халәтебезнең дә дөньяга карата карашыбызны да ачасыбыз килде. Хәерле Иртә Австралия исеменнән калгачыганча шундый бер теге уйнап алу каламбур иде, әйме? Хәзер Австралиядә иртә дип без көлеп һәм темаларында киңлеге ул күбрәк мөнәсәбәтләргә корылган иде, ниндидер теге хайплы темаларга дип әйтик. Әмма ләкин тәртипкә килгәч без безнең тәртипкә килүебездә безне тәртип үзгәртте түгел, бәлки без тәртипкә яраклы булып күңелебездә трансформация узып, һәм чыннан да үзебезнең дә үсәсе килү теләге белән килүдә булып чыкты. Шуңа күрә, әлбәттә инде исемендә дә бу кышагылды, моңа кадәр уйнап без хәерле Иртә Австралия дисә, хәзер инде гөррәвештә горурланып хәерле кич Татарстан дип әйтергә хакыбыз да барлыкка килде дип саныйбыз, һәм темаларда да бу яхшы күзәтеләчәк. Монда инде без атнага бер чыгабыз, шуңа күрә сайлап кына алачакбыз. Файдалы булган, актуаль булган бәхәс кергәндә дә аның ниндидер бер мораль булган темалар
күтәреләчәк һәм иң беренче чиратта әлбәттә инде безнең милли гражданлык позицияләребез чагылыр һәм гомумән алганда менә яңа дәрәҗәгә кертәсе килде ток-шоуны. Шуннан да без аны форматы буенча ток-шоу дип атарга була, ләкин темалар буенча әлбәттә ул нәкъ тәртип радиосы форматына туры килә торган. Шуны да әйтәсе килә, менә туры эфир дигән сегмент аңлагансыздыр инде, хәзер ул комплектланып килә. Шуннан да тәртип радиосында туры эфир барлыкка килгәннән соң без аңладык кына түгел, без шуңа омтылайдык, туры эфир безгә кирәк иде, шуннан да радионы тулы, хаклы радио итер өчен. Туры эфирның үзегез беләсез, аның мөмкинлекләрен, интерактивлык, шунда ук сорау бирү, җавап алу мөмкинлеген. Шуңа күрә менә бүгенге көндә Аллага шөкер дип саныйм мин, тәртип радиосы менә шушы туры эфире белән һәм туры эфирне дөрес куллануы белән бүгенге көндә музыка гына тыңлый торган түгел, тапшыруларны язмадан тыңлый торган түгел, тулы бер организм буларак эшли торган тулы хаклы радио барлыкка килде. Барлыкка килде дип, аның үткәнгесендә дә без аны әйтмибез. Аның үз форматы бар иде, ләкин менә туры эфир яңа мөмкинлекләр бирде. Шушы мөмкинлекләр белән әлбәттә без җәмгыятькә файданы тагы да арттырдык дип саныйбыз. Рәхмәт. Сыйдыммы, Реза апа, 5 минутка? Сыйдым. Иң курыкканыбыз шул булган иде. Юк, курыкмыйм, нишләп куркыйм. Менә шундый иртәнге һәм кичке яңалыклар бездә. Хөрмәтле журналистлар, һәм әле безнең иртә белән тагын бер парыбыз барлыкка килергә мөмкин. Әлегә инде аның теге парсыз йөрүче дип әйтмим инде, ләкин безгә һәр вакытта да ярдәм итүче, атнага бер мәртәбә генә эфирга чыга ул әлегә. Данил Сәфәров, сез аны инде матбугатка күзәтү тапшыру аркылы да һәм матбугат ру порталы аркылы да яхшы беләсез. Әле алда яңалыклар булачак безнең. Кич беләнгесе дә, иртә беләнгесе дә. Менә шундый яңалыклар сездән нинди сораулар булыр безгә карата? Рәхмәт, бик зур. Хәзер сорауларга да керешик. Эльвира Шакированың сорауы бар. Беренче сездән башлыйм. Хәерле көн барыгызга да. Беренчедән барыгызны вакытлыйм яңалыклар белән. Афәрин, үсәсез, бик сөенеп тыңлыйбыз сезне. Икенчедән сорау бөтенегездә сөйләп чыкты, Алсу гына сөйләмәде. Алсу, сиңа сорау, синең эшең нәрсәдән гыйбарәт, нәрсә эшлисең син? Тәртип радиосында редактор буларак. Әйдә, Алсу, микрофон. Юк, микрофонын алсын. Чөнки видеозапись бар. Ишләме хәзер? Гомумән мин тәртипле иртә тапшыруына бөтен план сценарийын язам дип әйтергә мөмкин. Ягъни бөтен мәгълүматны туплап, аны эшкәртеп, мин инде алып барышларга әзерләп тапшырам. Ул мәгълүмат җыю җиңел түгел, чөнки һәр материалны тапкач, мин аны төптән тикшереп, инде хилафлык килмәсен дип тырышып әзерләргә тырышам. Ул бөек татар шәхесләренә багышланган яки тарихи вакыйгаларга ниндидер кызыклы материал яки шул вакытта файдалы булсын дип тырышабыз. Негативка төшмичә, чөнки кайбер бик тә күңеле булмаган вакыйгаларда багышланган темалар була. Шул вакытта ниндидер актуаль теманы күтәрү күз алдында тора. Менә һәр көн игътибар итсәгез, ниндидер бер темага багышланган тапшыру әзерләнә, һәр темага аерым үзгә сораулар әзерләнә. Бик җаваплы эшли дип әйтәсем килә Алсуга. Әйе, шул безне эштәге шундый вакыт җитте инде хәзер, Эльвира. Әйе, әгәр дә әзерләүгә дә вакыт булып бирелсә, ул беренчедән төп эшләргә безнең зыян киләчәк. Без моны инде кат-кат уйладык. Һәм ул теге два в одном, три в одном дип әйтәләр бит, бүтән әйберләрне дә. Аның нәтиҗәсе икенче төрле була, берләштереп эшләгәндә. Аерым бер кеше җаваплы булып шуны әзерләгәндә, аның инде җиткерәсе фикер, сыйфаты икенче төрле була. Шуңа күрә Алсуга кайбер вакытта әйтәбез дә, без Алсу бу җаваплы әзерләмә, әле бу синең эшеңнең башы гына дип. Ләкин әлегә субханалла машалла гына инде Алсу безнең җиңсез гына эшли, Аллага шөкер. Һәм безгә бик рәхәт. Килешәсез бит инде иртәнге тапшыруларны алып барганда, ул инде без үз фикеребезне бер дә кертмибез, язганны гына укып утырабыз дигән сүз түгел. Язганга нигезләнеп үз фикереңне аннары җиткерү ул бөтенләй икенче нәрсә. Бу һәрбер тапшыруның да мөмкинлек булса, иртәнге тапшырумы, кичке тапшырумы, аның аерым режиссеры, аерым редакторы ул булырга тиеш. Менә без теге беренче каналларны ниләрне карыйбыз бит, иртә белән чыгып шундый рәхәт кенә булай гына сөйләшеп утыралар шикелле, алар артында 100 кешелек команда тора. Шуңа күрә бу безнең яхшы башлангыч һәм әйбәт дәвам итсен дип әйтәсем килә. Бу безнең эшчәнлекнең сыйфатын арттыра торган бик зур алга китеш дип саныйм мин бу әйберне. Тагын сораулар бармы? Рәхмәт. Мин дә Реза апа өчен күңелдән котлыйм үз сүгез белән.
Менә сез Илфат абыйны чакыргансыз, әйме? Илфат абый бик көчле һәм фикерле журналист бит инде ул, һәм үзенең позициясе бар. Шулай ук яңалыклар кергән, менә яшьләр монда хәерле иртә Татарстан, ул да ничектер сәясирәк дип аңладым инде мин аны, әйме? Сез сәяси радио булырга талпынып карарга булдыгызмы? Рәхмәт. Без сәясәттән ерак дип әйтергә яратам инде мин үзем, ләкин татар язмышы белән бәйле булган вакыйгалардан, татарга тия торган әйбердән тәртип берничек тә читтә кала алмый. Без туры ярып, без сәясәт радиосы дип әйтмибез, без дини радио дип тә әйтмибез, алай түгел дә ул. Ләкин татар язмышына кагылышлы бөтен проблеманы хәл ничек без үзебезнең тарафтан нәрсә эшли алабыз, без аның барысын да эшләячәкбез. Без сәясәткә кермәскә дә мөмкин, без дингә дә артык кермәскә мөмкин, ләкин тәртипнең аның максаты нәрсә? Менә шушы татар дөньясында тәртип урнаштыру гына түгел, әле булганын саклауда. Саклау өчен, югалтмау өчен хәлдән килгәнне теге нечкә кыл өстеннән барган кебек барсак та, без барсын да эшләячәкбез. Ләкин бу ничек дип әйтим, сәясәттә бит ул төрле була. Безнең үз сәясәтебез, тәртипнең аның теге дәүләт эшендәге дәүләт дип әйтсәң дә була. Курыкмыйча, чөнки аның эшендә үз законнары бар. Ул кешелек законнары беренче чиратта. Ул әхлак, әдәп законнары. Әйтәләр бит теге Коръән яшәүнең инструкциясе дип. Ул шунда язылган законнар. Ул теге без көндә вагаз укып, укыл күтәреп утырмасак та, без барбер кыйбланы җуймыйча, төп законнардан тайпылмыйча, хәлдән килгәннең бөтенесен эшләргә тырышабыз. Менә Җәлил хәзрәтнең инде вакыт алсам алам, бер теге янгын сөндергән кичкенә кош турында дигән сөйләргә яратам мин. Урман яна икән, бер кош томшыгына су кабып, урман сөндерергә дип су ташый икән. Моннан бөтен зур-зур кошлар көләләр икән. Җаны беләсең бит инде. Син генә файда китерә аласыңмыни, ул янгынны син генә сөндерә аласыңмыни дип әйтәләр икән. Ул кош әйткән, мин хәлдән килгәннең барысын да эшләдем дип җавап бирә алам Аллаһ Тәгалә каршында дигән. Шуңа күрә без хәлебездән нәрсә килә, теге яхшылык эшләр өчен барысын да эшлибез. Шуңа күрә менә искәртеп әйтеп китим әле. Без журналистлар белән барысы белән дә эшлибез, бөтен редакциялар белән эшлибез. Безнең менә хәзер иртәнге тапшыру башланып китте бит, 2 сәгатьлек. Аның ишеге ачык. Менә кайсы редакциянең нинди яңалыгы бар, нәрсә җиткерәсе килә халыкка, рәхим итсеннәр. Менә бездә junior дип әйтәләрме, junior дип әйтәләрме, мин инде бик теге алай оста кеше түгел андый сүзләргә. Ялкын журналының ул ничә проект әле безнең? Сез килдегез бит безгә, бик күп проектлары хакында без сөйләдек иртә белән. Бездә теге бу журналның исемен әйтергә курку, теге радионың, бу телевидениянең исемен әйтергә курку дигән нәрсә юк. Авыз тутырып, рәхәтләнеп, һәрбер татар матбугаты хакында, масса күләм мәгълүмат чарасы хакында сөйләргә ирек бирәбез без кешегә. Чөнки беләсезме нәрсә, менә кичә генә бер бик күңелгә тигән әйбер булды, әйтмәм дигәнем, әйтәм инде, камерага төшерә торган җиргә туры килдек инде без. Чөнки бер конкурсның нәтиҗәсен ясаганда 4 бөртек торабыз без. Монда китап нәшрияты, монда junior, монда тәртип, монда шаян. Шул конкурс нәтиҗәсен ясаучыларны тәбрикләргә килгән кешеләр. Теге тамакка түйер йотылды. Чөнки без инде үзебезне күрсәтәсе килеп эшләнгән эш түгел бездә. Гомумән дә. Ләкин безгә бердәмлек җитми икән дидем мин. Чөнки беләсезме нәрсә? Теге төшереп килделәр дә кайсыдыр телевидение кешеләре безнең янга җиткәннән соң, юк, бу тәртип дип биреп алып киттеләр. Безгә үзебезне күрсәтү кирәк. Мин инде, ләкин менә бу әзрәк кенә йөрәккә тия торган әйбер булды. Без бик әз татар матбугаты, бармак белән санарлык. Әгәр дә без үз арада шушындай әйбер эшлибез икән, без ничек бүтән кешене гаепли алачакбыз, үзебезнең теге татар бетә, тел бетә дигән әйбердә менә ул миңа бик тиде, дөресен әйткәндә. Без шуңа күрә бөтен телевидение кешеләр, без иртә белән генә шул телевидениегә 1 сәгать вакытны багышладык. Иртәнге эфирне. Мин аны теге мактанып әйтмим. Бөтен кеше дә шулай булырга тиеш, чөнки без бик әз. Менә шул җавап. Өстәп кенә әйтим, теге төшермәгән операторга, кадерле оператор һәм журналист, мин болай эшләмә, бәлки иртәгә син дә тәртиптә эшләрсең дип кенә эстисе килә. Юк, йөрәккә тия беләсеңме? Менә сез сорауга бер генә җавап өстәп куйым, мөмкин булса, сәяси радиога әйләнәсезме әллә дигәндән,
бик теләсәң кайсы җөмләдән, теләсәң кайсы позициядан сәясәтне эзләргә була. Без шушындый чорда яшибез, димәк, кеше гомумән сәясәткә кагылышы булмаган бер фикер әйтсә дә, моннан сәясәт эзләп бәйләп куеп була. Беренче рәттә бу сәясәт ул бәлки аналитикадыр. Безгә күп вакыт әйтәләр иде, аналитика булса, менә барысы да яхшы, аналитика җитеп бетми дип. Менә без шушындый юллар белән аналитика тәкъдим итәсе килә. Бу беренчедән. Икенчедән, тәртипнең башланганнан бирле аның бик тә күркәм шундый шигәре бар. Тәртип халык радиосы. Халыкның бар икән ихтыяҗы, халыкның бар икән соравы, халыкның бар икән борчуы, без шушы сорауларга җавап бирү өчен хезмәт итә алабыз икән, без моңа бик шат. Һәм чыннан да менә мондый инструментлар безгә мондый мөмкинлекне бирә. Сәясиме бу, юкмы, монысын һәрбер кеше үзеннән чыгып хәл итәчәк һәм кирәкле төсмер бирәчәк. Әмма ләкин без чыннан да без сәясәттән тыш, без сәясәт безнең эштә, без сәясәттән тыш. Ләкин бу теге мин әйтеп киттем бит инде, менә шундый хәл булды дип. Бу ул кешеләргә бездә бүтән урын булмаячак дигән сүз түгел. Мөмкинлек биргән икән Аллаһ Тәгалә 24 сәгать сөйли торган радионы кире кайтарган икән, без аның өчен җаваплы. Шуңа күрә аның һәр минуты шушы милләтне үстерүгә сарыф ителәчәк. Без бөтен татар матбугаты хакында да, бөтен радио телевидение хакында да авыз тутырып, исемнәрен әйтеп, курыкмыйча, үчләшмичә, көнләшмичә, матур итеп эшләргә дип әзерләнгән команда һәм ул шулай булачак та. Моны теге ничек дип әйтим инде, көпчәккә таяк тыгулар ул булмый түгел инде, була төрле хәлләр, ләкин без аларга игътибар итмәячәк. Без ала бирсә, бөтенебез дә бердәм булып оешып беткәнче. Бөтен кешеләр шулай фикерләргә тиеш. Әйтеп торам, без бармак белән генә санарлык. Шуңа күрә безгә үзара көндәшлек үсү өчен генә кирәк. Бер-беребезгә кымачаулау өчен түгел, без кая булдыра алабыз, бер-беребезне күрсәтергә тиешбез. Гәҗитме, журналмы, радиомы, телевидениемы. Шуңа күрә максат шул. Максатны бик яхшы үтә тәртип радиосы. Менә бөтен массакүлем мәгълүмат чараларыннан күпме кеше җыелды командада. Әйе, Аллаһка шөкер. Bizim 1 saat сизелмичә үтеп китте. Тагын калдымы сораулар, хөрмәтле коллегалар? Димәк, сезнең сөйлисе сүз калдымы әле? Безнең сөйлисе сүз күп. Безнең ипи бит сөйләү. Шуңа күрә әлбәттә инде сүздә генә кала торган түгел, эшлисе гамәлләр дә күп. Без яңалыклар булган саен шулай җыеп сезгә җиткерербез. Инде сез үз өлкәгезгә кайсы күңелегезгә якын, шунсын үзегезнең матбугат чарасында урнаштырырсыз, сөйләрсез, халыкка җиткерерсез. Чөнки үзең генә бер нәрсә дә эшләп булмый. Күпме генә матур сөйләп утырсаң да, команда кирәк һәм теләктәшлек кирәк. Ул фикердәшләр кирәк. Иң төп каты җәза, беләсезме нәрсә? Синең эшләгәнеңне күрмәмешкә салышу. Шуңа күрә менә шул әйбердән сакланырга кирәк, бер-беребезне күрергә, күтәрергә һәм бергә матур итеп эшләргә. Узган пресс-конференцияда саубулашканда игътибарлы булып торыгыз, әле безнең тиздән тагын яңалыклар көтә дип саубулашкан идек, һәм менә бүген шушы яңалыклар белән бүлештек. Бүген дә шулай дип саубулашабыз. Безне әле сезне куандырырлык, бәлки шаккаттырырлык та яңалыкларыбыз көтәчәк. Алла бирсә. Рәхмәт барыгызга да. Барыгызга да рәхмәт. Матбугат конференциясе тәмам.